Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатин алга таба кайбер темалар турында кыскача. 52-нче комплекста яшәүчеләр төзелеп бетмәгән бинаны сөтүне көтәләр. Ни өчен? Шолда су объектлары куркынычсызлыгы буенча айлык узам, рөхсәтсез урыннарда су коенган өчен шолларга күпме штраф түләргә туры киләчәк. Җыр бию һәм иң көчле исеме өчен көрәш. Тукай районы Кызыл Байрак авылында Сабантуй узды. 52-нче комплекста яшәүчеләр төзелеп бетмәгән бинаны сөтүне көтәләр. Исегезгә төшерәбез, оның урынында парковка булган. Арбитраж суды төзелешкә рөхсәтне дөрес түгел дип таныды. Эшнең нечкәлекләрен хәбәрчебез ачыклады. Элек бина урынында парковка булган дип сөйли 52-нче комплекста яшәүчеләр. Аларга хәзер ул бик кирәк, чөнки ишек аллары автомобильләр саны өчен исәпләнмәгән. Шуңа күрә алар төзелмәгән объектны сүттерү өчен тырыша. Парковка бы даже если бы оставили, было бы удобнее. Что здесь сейчас вон машины паркуют на газоне даже. Соседи вот от этого дома страдают, у них парковочных мест нет. Вот. А так, конечно, машин сейчас очень много. Сейчас вот если вы так посмотрели или знаете, да, район, у нас практически нету парковок никаких. Вот после работы приезжаешь, уже некуда. Даже вот у нас есть стоянка своя, но далеко эта стоянка находится. Я не могу вот здесь парковаться где-то, чтобы выгрузиться, даже после дачи. Активистлар прокуратурага шикаят язып, объектны сүтү өчен мөмкин булган барлык чараларны күрүне сораган. Иск прокуратуры города был предъявлен в связи с тем, что земельный участок, на освоение которого выдано оспариваемое разрешение на строительство, предоставлен в аренду по результатам аукциона. Согласно условиям аукциона на данном земельном участке, изначально не предусматривалось размещение объектов капитального строительства. Шулай ук прокуратурада аңлатуларынча, участоктан рөхсәт ителгән файдалану түре буларак автотранспортка хезмәт күрсәтү генә каралган. Арбитраж суды карары белән күзәтчелек ведомствосының дәгъва таләпләре канәгатьләндерелгән. Шаллы халкы төзелмәгән объектның сөтелүен һәм аның урынында кабат парковка барлыкка килүен көтә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Искәндәр Мирзагитов, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Суда куркынычсызлыгы өчен 1 июньнән 30 июньгә кадәр шолда су объектлары куркынычсызлыгы буенча айлык уза. Рөхсәтсез урыннарда су коенган өчен штраф түләргә туры киләчәк. Бу хакта аппарат киңәшмәсе барышында Әбүзәр Нахманов искә төшерде. Хәбәрчебез теманы дәвам итә. Табеев, Су анасы һәм Добрый ветер век паркы пляжлары санкцияләнгән пляжлар булып тора. Аларда көн саен 3 коткаручы дежур тора. Шуңа күрә кайбер чаллылар нәкъ менә шушы сулыкларга өстенлек бирәләр. За собой слежу. Хожу в баньку и купаюсь с 27 апреля. Для меня все это комфортно. Июнь ахырына кадәр Чаллыда су объектлары куркынычсызлыгы буенча айлык уза. Узган ел автокалада суда 7 кеше һәлак булган. Аларның икесе балалар. Быел инде бер фаҗига теркәлгән. Тукай районында 7 яшьлек кыз батып үлгән. Фаҗигаләр кабатланмасын өчен коткаручылар балаларны сулыклар янында караусыз калдырмаска киңәш итә. Алар шулай ук елгага ничек керергә кирәклеге турында киңәшләр бирде. Надо заходить в воду медленно, постоять, чтобы организм привык к воде, потом уже дальше проходить глубже. За буйки не заплывать, самое главное правило. Җиһазландырылмаган урыннарда су коенган өчен штраф яный. Физлицы от 1000 до 1500 рублей штраф. Должностные лица от 4 до 5000 штраф. Кеше көймәләр буенча дәүләт инспекциясы хезмәткәрләре сулыкларда куркынычсызлык кагыйдәләрен игътибарга алырга куша. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезнең бер торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Җыр бию һәм иң көчле исеме өчен көрәш. Татарстанда Сабан туйларны бәйрәм итү дәвам итә. Тукай районының төп Сабан туе Кызыл Байрак авылында узды. Сабан туйның иң кызыклы мизгелләре безнең төшерү объективына да эләкте. Кызыл Байрак авылы мәйданында Сабантуй кунакларын милли биюләр һәм җырлар белән каршы алдылар. Бәйрәм хөрмәтенә узган елгы бодайны да алып килделәр. Шунда уганы эшкәрттеләр һәм яңа икмәк пешерделәр. Чобагыш белән куялар орлыкны. Орлыкнаннар саны җилгәрәләр. Җилгәргә инде ана элеккеге вакытта инде кул тегермәне булганына тегендә, кул тегермәнендә әйләндергәннәр. Оннан соң дөньялар үзгәрә башлаган, җил тегермәне ясаганнар инде. Су тегермәне анда төрлесе булган инде. Сабантуйның иң истәлекле һәм кызыклы өлешләренең берсе авыл хуҗалыгы техникасын күрсәтү иде. Биредә мәйданда Тукай районы халкы арасында иң яхшы хезмәткәрләргә бүләкләр тапшырылды. Цистернаның 2 муенчагы бар.
Бәйрәмне оештыручылар төпле әзерләнгән конкурслар, театралаштырылган тамашалар, концерт, спорт ярышлары. Сабантуй программасында иң көтелгәннәре халык уеннары булды. Гир спорты, бүрәнәдә йөрү, ат чабышлары һәм әлбәттә билбау көрәше. Эмоциялар бик яхшы. Канат тартышуында катнаштык. Суык командасы белән мин үзем поселок Совхоз Татарстаннан. Кайфәт әйбәт. Бик әйбәт бәйрәм үткәрәләр бүген. Үткәрү өчен рәхмәт бик зур. Бигрәк әйбәт, менә погодасы да әйбәт, без кунакка килдек, Сабантуйга туры килдек менә. Менә концертны бик әйбәт алып баралар, артистлар шады, организация әйбәт оештырганнар. Тукай районы Сабантуйының махсус кунагы Татарстан Республикасының һәм Башкортстан Республикасының атказанган артисты Гүзәл Уразова булды. 17 июньдә Чаллыда тагын бер зур күләмле Сабантуй бәйрәме көтелә. Чаллы халкын бай программа көтә. Театралаштырылган тамашалар, концерт, спорт уеннары, милли көрәш, ат чабышлары, салют һәм башка бик күп нәрсәләр булачак. Фазилә Шаймөхәммәтова, Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Табигатны саклауның мөһимлеге турында тәртип һәм чисталыкны сакламау нинди экологик нәтиҗәләргә китерергә мөмкин икәнлеген күпләр беләдер, ләкин һәр кеше дә әйләнә-тирә мөхит турында кайгыртырга теләми. Нәкъ менә шуңа күрә балалар театр сәнгате мәктәбе хезмәткәрләре һәм тәрбияләнүчеләре бар нәрсә турында да Тим Лин спектакле ярдәмендә күрсәтергә карар итәләр. Толырак безнең алдагы материалда. Беренче карашка гына алар гади укучылар, ләкин сәхнәдә алар тамырдан үзгәрә. Кайберәүләр чүп-чарны күлгә ташларга, кош ясын җимерергә күп уйламый торган балаларга әйләнә. Башкалар исә әкият персонажларына әвереләләр. Мәсәлән, Анастасия Кудряшева эльфлар патшабикәсе. Аның сүзләренчә, Тимлин спектакле аның дөньяга карашын нык үзгәрткән. На улице я начала часто подбирать мусор и выкидывать в мусорку. Я собираю макулатуру, и у меня очень изменилось отношение к природе. Проект командасы нәкъ менә шуңа ирешкәндә, экологик проблема турында сөйләү генә түгел, ә чишелеш юлларын да күрсәтү һәм барысы да тормыштан алынган. Когда дети приходят, видно было, как они действительно кидали хлеб, между собой вот булочки кушают, у нас же есть где покушать. Смотришь, они кидают, и на пол кидают, и мимо урны кидают. Со стороны искусства показывается наглядно, прямо воочию, какие проблемы возникают у нас и как их можно решить. Спектакль очень хороший, интересный, яркий. Проектны гамәлгә ашыру президентның мәдәни инициативалар фонды ярдәме белән мөмкин булды. Очень важным моментом в процессе реализации проекта является поддержка и наши партнеры. В первую очередь такой поддержкой для нас выступили Управление культуры уже на моменте разработки данного проекта, подготовки документа на конкурс. Тимлин спектакленең премьерасы Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар драма театрының зур сәхнәсендә булды. Мәгариф идарәсе хезмәткәрләре ярдәмендә тагын да зуррак аудиториягә онлайн трансляция үткәрү һәм спектакльнең төп фикрен җиткерергә мөмкин булды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 июня. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Светофор на БСИ поздравляет с праздником Сабантуй и радует выгодными ценами. Бедро цыпленка бройлера охлажденное 169 рублей за килограмм. Шашлык фермерский свиной 249 рублей за килограмм. Креветки королевские 499 рублей за килограмм. Набережные Челны, БСИ, Старосармановская 3.